Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün yaşayacak bir sözümüz bular. Allah Teala nasip etse, bela kazalar hem kaygı hasretlerge, niçik düzerge, niçik sabır iterge, hem alarını niçik kabul iterge. Hem muhterem kardeşler elbette indi niçik alarını cingerge. Çünkü kişi bilen bu dünyada kuvanışlı haberler gene bulup durmuyor. Bu dünyada şulay bit barçabız bilen de kaygı hasretler de bela kazalar da bula, avırıp da kitemiz. Yakın tuğanlarımız bilen inidir hasretler bularga mümkün. Менә шушы хәлләрне без ничек кабул итәбез? Аннан соң бит кешеләр бик сорап куялар, нишләп Аллаһ Тәгалә кешеләрне азаплый икән? Авырулар, бәла казалар бирә икән. Нишләп алай эшли икән? Бәлки Аллаһ Тәгалә яратмыйдыр кешеләрне шулай бит. Нишләп Аллаһ Тәгалә явыз? Кай вакытта шушы Аллаһ Тәгаләне явыз итеп күрсәтергә теләмичә, кешеләр үзләренә дә ниндидер Аллалар уйлап табалар. Күңелле алалар. Аллалар дип әйтик шулай бит. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең сыйфатларын кабул итә белмәү аркасында кешеләр Алланың сыйфатларын бүлә башлыйлар. Мәсәлән, күңел ачу Алласы, Бог веселье. Я булмаса Бог виноделие, шулай бит. Бөтенләй хәмер ясаучы Аллалар һәм башкалар. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең сыйфатларын төрле якларга бүлеп, бу сыйфатларның бер затта булырга мөмкин түгел дип уйлыйлар. Менә инде без шушы кешеләргә калларда булган бәла казаларының, хәсрәтләренең килү килмәвен сәбәпләрен аңлагач, әлбәттә инде без Аллаһ Тәгаләнең мөхтәрәм кардәшләр сыйфатларын да аңлый торган булабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, шушы безнең тормышыбызда бик кирәкле шушы бәла казаларга карата булган бер хадис бар. Ул хадис Имам Нәвавиның 40 хадисендә дә бар ул. Һәм бу хадисне аңлаган кеше, белгән кеше, исендә тоткан кеше бер нәрсәдән дә курыкмый. Һәм бер нәрсә дә аңа янамый. Бу хадисләрне аңлап, шулай бит кулланган кешеләргә. Бу хадис килә Ибн Габбастан радиллаһу анһу. Ул әле кичкенә була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа шушы хадисне әйткән вакытта, һәм инде шушы хадисне ул ирәнеп башкаларга тапшыра. Бу хадисне бәлки ишеткәнегез дә бардыр шулай бит. Әмма тагын бер кат без аны искә төшереп китәбез. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Я гулам." Гулам ул инде 7 яшь белән 12-13 яшь арасында булган яшь кеше дип әйтик. Гулам дип атала ул гарәп телендә. Я гулам. Бәлки аны тәрҗемә итәргә була, улым дип тә безнең телдә шулай бит. Без бит кайчакта мөрәҗәгать итәбез теге кеше балаларына да улым дип әйтәбез. Кызым дип әйтәбез. Ул инде синең улың дигән сүз түгел, әмма якын итеп әйтелгән сүз. Эй, бала дип әйтсәң шулай бит инде ул бит ямсыз була бит инде. Шуңа күрә дә улым, кызым, әйдәле, киләле дип менә шулай итеп мөрәҗәгать итәбез. Шуңа күрә дә инде аны улым дип әйтеп тәрҗемә итсәң дә була. Бу бик мөһим. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям һәрбер кешегә дә дөрес итеп, аңа ошый торган итеп һәм якын итеп мөрәҗәгать итә торган була. Менә безгә дә шушыны корал итеп алырга кирәк. Әлеге дә баягы улым, кызым дигән сүзне без хәзер оныта башладык бит инде, татарлар. Балаларга, кеше балаларына улым, кызым дип әйтәбезме менә хәзер? Эй, теге балачага. Җәтеге подан башланган әйтәбез инде шулай бит. Киләһе монда дип, маңга тәре. Шулай бит. Менә шуңа күрә дә, улым, кызым дип әйтеп, без аларны шундук үзебезгә якын итәбез. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям да шулай ди, я гулам ди. Әлбәттә, аның өстенә әле ул аның шулай бит абыйсының улы да булып чыга. Әлә угаллимука калиматин янфаука Аллаһу бихинна. Мин сиңа өйрәтимме бер сүзләр ди. Шундый сүзләр ди, Аллаһ Тәгалә шушы сүзләр белән сиңа файда бирер ди. Ибн Габбас әйтә, бәлә я Расулаллаһ ди.
Әлбәттә өйрәтте. Я Расулаллах, я Аллаһның илчесе ди. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ихфазиллаһа яхфазка". Аллаһы Тәгаләне сакласаң, Аллаһы Тәгалә дә сине саклар. Бу инде турыдан-туры тәрҗемәсе. Хафаза, саклау. Әлбәттә, Аллаһы Тәгаләне сакласаң дигән сүз, ул Аллаһы Тәгаләне истә тотсаң дигән сүз. Аллаһы Тәгалә дә сине саклар дигән сүз, ул инде сине дә истә тотар һәм сине дә саклар. Мөхтәрәм кардәшләр, бу сүзләрнең гыйбарәсен карагыз әле. Ихфазиллаһа яхфазка. Син Аллаһы Тәгаләне истә тотсаң, ул да сине истә тота. Иң беренче кемнән килә? Синдән килә. Аллаһ Тәгаләдән түгел, синдән килә беренче. Без һәр вакыт башта менә гадәти кеше без дип әйтәм инде. Гадәти кеше без Аллаһы Тәгаләдән көтәбез нәрсәдер. Акча бирсәң, садака бирәм. Шулай бит. Без Аллаһ Тәгаләдән көтәбез шундый нәрсәне. Анда эш бирсәң, кешеләргә ярдәм итәм. Аллаһы Тәгаләдән беренче булып көтәбез без. Аның шантаж бу килеп чыга шулай. Үзебездән түгел, башта бездән башламыйбыз. Аллаһы Тәгаләдән әйтәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Син Аллаһы Тәгаләне истә тотсаң, ул да сине истә тотады." Ягъни Аллаһы Тәгалә сине истә тотса, син дә аны истә тот дими. Үзеңнән башта эшләди. Син аның кылы буларак башта үзең нәрсәдер эшләргә тиеш. Менә без әйтәбез бит, кай вакытта әти-әни менә миңа начар карый. Менә миңа башта әйбәт карый башласыннар, аннан соң мин дә аларга яхшы карыйм. Юк, башта син аларга яхшы кара. Син ул буларак, аларның уллары буларак, син инде аларга болай да рәхмәтле булырга тиеш. Алардан син тагын нәрсәдер көтмисең, көтәргә тиеш түгел. Һәм ул чакта аларның мехрибанын, аларның якты карашын да син алырсың. Аллаһы Тәгаләдән иң беренче булып без үзебездән башлыйбыз хәрәкәтне, мөхтәрәм кардәшләр. Иң беренче үзебездән чыгарга тиеш. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Ихфазиллаһа таҗидһу амамака". Аллаһы Тәгаләне истә тот, син аны үзеңнең алдыңда күрерсең ди. Аллаһ Тәгалә. Ягъни һәр вакыт ул сиңа ярдәм итеп торыр. Һәр вакыт синең юлыңда булыр Аллаһы Тәгалә, әгәр дә син аны истә тотсаң. Бу нәрсә дигән сүз? Аллаһы Тәгалә синең истә тотуыңа артыгы белән җавап бирә. Мәсәлән, әгәр дә син кешегә менә шундый гадәт бар. Үзбәкстанда туйга чакырсалар, яки туган көнгә чакырсалар, анда кем нәрсә килгәнне язып баралар. Менә бу кеше килгән, 5000 акча алып килгән язып куялар. Нәрсәгә? Икенче юлы аларга барган вакытта син дә шуның кадәр алып барырга. Кимерәк алып барсаң, үпкәлиләр, күбрәк алып барсаң, расход синдән. Шуңа күрә дә инде чама белән шул чаманы алып барырга язып баралар. Аллаһы Тәгаләгә син әз генә нәрсәдер эшләсәң аңа карата, Аллаһ Тәгалә шундук сиңа күбрәк эшли. Таҗидһу амамак, ул синең кашыңда булачак. Бер изге эш эшләсәң, 10 савап. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: Аллаһ Тәгалә кашына атлап барсаң, ул сиңа карата йөгереп бара. Ягъни Аллаһы Тәгалә сиңа карата һәр вакыт күбрәк эшләячәк. Син Аллаһы Тәгаләне саклыйсың гына күңелеңдә, әмма ул сине каядыр күңелендә генә йөртми, шулай бит. Ул синең алдыңда булачак. Яныңда булачак. Бит кеше турында уйлау бер әйбер, аның янында булу икенче әйбер. Тагриф иля Аллаһи фир-раха, ягрифка фиш-шидда. Әгәр сиңа рәхәт яхшы булганда Аллаһ Тәгаләне искә алсаң, сиңа начар булганда Аллаһ Тәгалә сине искә алыр. Без яхшы булганда, шулай бит, кеше яхшы булганда, үзенә яхшы булганда Аллаһ Тәгаләне сирәк искә ала. Күбрәк авырлыкта гына ул аны искә төшерә. Рәхәт чакта ул бөтен эшне үзем эшлим, мин молодец, мин тырыштым, мин булдырдым ди ул. Квартира алса мин булдырдым ди, бала туса молодец ди, әни язып кой. Әйтәм бит, менә бала туа,
Машинаның арт тәрәзәсенә язып куялар: "Спасибо за сына, спасибо за дочь". Анда берсе дә язмый "Әлхәмдүлиллә" дип. Аллаһка шөкер дип берсе дә язмый. Аллаһ Тәгалә безгә бала бирде дип. Бала белән ризыкландырды дип берсе дә язмый. Хатынына "Спасибо за сына, спасибо за дочь" ди. Как будто аның катнашы юк бу балада. А может юктыр да. Име. Шулай дип язып куя, каяндыр табып алып кайткан шикелле ул аны. Менә монда да рәхәт яхшы булган вакытта иң беренче Аллаһ Тәгаләне уйларга кирәк. Без һәр вакыт "Әлхәмдүлиллә" дибез, һәр вакыт Аллаһга шөкер дибез. Гайша анабыз да радиллаһу анха ниндидер бала туды дигәч, ул иң беренче сораган шулай бит сау сәламәтме дигән. Кыз димәгән, малай димәгән. Сау сәламәт дисәләр "Әлхәмдүлиллә" дип торган була. Әлхәмдүлиллә. Аллаһга шөкер, иң беренче Аллаһ Тәгаләгә мең рәхмәтләр. Рәхәт булганда Аллаһ Тәгаләне искә төшердең икән шул хәлеңдә. Әлхәмдүлиллә. Шуңа күрә без бит ашап эчеп бетергәчтен дә "Әлхәмдүлиллаһилләзи атгамани" дибез. Шушы ризыкландырган Аллаһ Тәгаләгә мактаулар булсын. Пешергән хатанга түгел, әнигә түгел, әтигә түгел, синең ашаган үзеңгә түгел шулай бит. Бәлки син ул ризыкны үзең үстереп, үзең алып та кайткансыңдыр. Әмма беренче кемгә? Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтәбез. Кием кигән вакытта нәрсә дибез? "Әлхәмдүлиллаһилләзи разаканихи ва касанихи мин гайри хаулин ва ла кувватин минни". Шушы киемне ризыкландырган һәм киендергән Аллаһ Тәгаләгә шөкер булсын, минем хезмәтем моңа кермәде дибез. Мин гайри хаулин ва ла кувватин минни. Минем хезмәтем моңа кермәде дибез. Ничек кермәсен инде? Син бит аны сатып алдың, эшләдең, ай буе, бәлки еллар буе эшләгәнсеңдер шулай бит. Бәлки кредит калгансыңдыр әле сиңа тагын. Ничек инде синең аңа хезмәтең кермәсен ди? Юк. Без әйтәбез, безнең хезмәт түгел бу, чөнки минем хезмәтем дә Аллаһ Тәгаләнеке. Аллаһ Тәгаләгә шулай дибез. Минем хезмәтем дә синеке, мин үзем дә синеке, бу маллар да синеке дибез. Аллаһ Тәгаләгә һәр вакыт шөкер кылабыз рәхәт вакытта һәм авырлык килгәндә Аллаһ Тәгалә безне искә алачак. Авырлык килү белән Аллаһ Тәгалә безне искә алачак. "Иза саәлтә фасъалиллаһ". Әгәр дә берәр нәрсә сорасаң, Аллаһ Тәгаләдән сора. Беренче булып. Әлеге дә баягы кеше Аллаһ Тәгаләдән сорый соңгы булып. Шулай бит. Соңгы чара ул Аллаһ Тәгалә. Соңгы чара. Башта авыру булса инде ул врачлар. Беренче чарасы шулай бит. Анда интернет ярдәм килә, багучылар, сихерчеләр. Аларга барып кайта, авыру каян килгән икән шулай бит. Аннан соң инде үлер алдыннан килә мәчеткә. Бетте, бүтән беркем ярдәм итә алмый. Ул аны яшерми дә, шулай дип әйтә ул аны. Менә инде монда килдем ди. Монда килдем ди. Шуңа күрә дә сорасаң иң беренче сорады Аллаһ Тәгаләдән. Нәрсә булса да. Ярдәм кирәкме, әйбер аласың киләме? Нәрсә генә булса да. Ва иза стаганта фастагин биллаһ. Ярдәм сорасаң шулай ук Аллаһ Тәгаләдән сорады. Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сора. Як-ягыңа караганчы иң беренче Аллаһ Тәгаләне искә төшер. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, бәла каза килгән вакытта яки хәсрәт булса, авыру булса, иң беренче кагыйдә Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Нәрсә генә булса да Аллаһ Тәгаләне иң беренче искә төшерү. Абу Бакр радиллаһу анһу авырып яткан вакытта аның янына киләләр дә: "Син инде ката авырыйсың" ди, үлер алдыннан. "Сиңа врач кирәк" ди. Абу Бакр әйтә: "Бу авыруны миңа врач бирде бит" ди. Бу авыруны миңа врач бирде ди. Кешеләр әзрәк бераз шаккатып калалар, шулай бит, ничек инде? Врач, ничек инде сиңа бу авыруны нәрсә ияртте микән? Абу Бакр радиллаһу анһу өчен дә авыру бирүче дә, дәвалаучы да Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә, ул иң беренче Аллаһ Тәгаләне искә төшерә. Абу Бакр радиллаһу анһу әйтми, миңа врачлар булыша алмый инде, бөтен өмет Аллаһ Тәгаләдә ди. Алай дими даже. Без шулай дип әйтер идек. Имеш, врачларга мөрәҗәгать итеп карадык, хәзер инде Аллаһга мөрәҗәгать итәбез диебрәк. Ул әйтә, минем авыруымны врач бирде ди. Дәвалаучы үзе бирде миңа бу авыруны, Аллаһ Тәгалә. Шуның өчен ярдәм сораса да, нәрсә сорасалар да, шулай бит сахабилар иң беренче Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә торган булганнар радиллаһу анһум.
قد جف القلم بما هو كائن. Инде каләмнәр ди кипте ди, бөтен әйбер язылган ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте. Язылган, ягъни тәкъдир шулай бит, бөтен кешенең язылган. Нәрсә күрәчәге язылган кешенең. Һәм шуннан соң Аллаһ Пәйгамбәре саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә әйтә, аңлата, бәла казаларны ничек каршы алырга, ничек җиңәргә. Ничек кабул итәргә дөресрәге. Җиңәргә өйрәтте. Алладан сорагыз. Аллаһ Тәала ярдәм итүче, рәхәт чакта аны искә алыгыз, шулай бит инде. Хәзер ул безне өйрәтте, ничек кабул итәргә бәла казаны. فلو أن الخلق كلهم أرادوا أن ينفعوك بشيء لم يقدره الله لك لم يقدروا عليه. Әгәр дә шушы җир шарында йөзендә булган бөтен кешеләр, затлар дип әйтик, халык, ул кеше генә түгел, җиннәр, шайтаннар, шулай бит, бергә бөтенесе дә сиңа файда китерергә теләсәләр, ләкин шушы файданы Аллаһ Тәгалә сиңа язмаган булса, алар моны эшли алмаячаклар. Синең яныңда консилиум җыелсын врачлардан. Синең яныңда бизнесменнар торсын, байлар торсын, акча булсын, күпме кирәк, шулай бит. Берсе дә ярдәм итә алмый. Берсе дә ярдәм итә алмый. Менә кайчагында авыру бала бар. Акча юк дәваларга. Шулай бит. Акай вакытта акчасы да бар. Булышмый. Менә җырчыны беләсез бит, Жанна Фрискины, шулай бит инде. Белгән кешене әйтик инде, шулай бит. Кирәгеннән артык акча җыйдылар аңа. Кирәгеннән артык җыйдылар акчаны. Булышмады берсе дә. Акча проблема түгел иде дәваларга. Әмма дәвалап булмады. Менә бу очракта да шулай, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә сиңа берәр нинди файда язмаса, беркем сиңа булыша алмаячак. Ва ин араду ан ядуррука би шай'ин лам яктубху Аллаһу алейка лам яқдиру алейхи. Әгәр дә сиңа зыян китәргә теләсә берәрсе, һәм шушы зыянны Аллаһ Тәгалә инде сиңа язмаган булса, шулай бит, ул вакытта бу зыянны сиңа беркем китерә алмый. Бу вакытта сиңа зыянны беркем китерә алмаячак. Файданы сиңа кешеләр китерергә теләсәләр, әгәр ул файда сиңа язылмаган икән, беркем эшли алмый. Әгәр зыян китерергә теләсәләр, ул зыян сиңа язылмаса, шулай ук беркем эшли алмый. Димәк, синең белән берәр нәрсә булса, бу Аллаһ Тәгаләдән бу язылган дигән сүз. Башыңны катырма. Әлхәмдүлилләһ дигәндә тынычлан. Менә сүз нәрсә турында бара, шулай бит. Менә сүз нәрсә турында бара. Сиңа берәр инде яхшылык килде икән, димәк, әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләдән дигән. Әгәр начарлык килде икән, димәк, шулай ук әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләдән дигән. Менә кешенең төп хатасы, яхшылык килсә, ул кешеләргә рәхмәт әйтә, Аллаһны оныта. Начарлык килсә, кешеләргә үч итә башлый, Аллаһны оныта. Кеше гаепле ди. Хатыны начар булса да кеше гаепле, хатын гаепле, шулай бит. Ирең начар булса, ирең гаепле ди. Ул Аллаһ Тәгаләдән биргән дими ул аны, шулай бит. Балалар балбес икән, балалар гаепле. Ул бит синнән туган балалар инде, барбыр. Шуңа күрә дә нәрсә генә булса да, файдамы, зыянмы, бу Аллаһ Тәгаләдән, тынычлан. Кабул ит, әлхәмдүлилләһ дигән. Әлхәмдүлилләһ дип әйткән вакытта, файданың да, зыянның да икесе дә сиңа файдага булачак. Берсе шөкр кылган өчен савап алачаксың, берсе сабыр иткән өчен савап алачаксың. Нәтиҗәсе бер үк, җәннәт. Әгәр дә инде дөрес кабул итә алмасаң, нәтиҗәсе бер үк тәмух. Сиңа рәхәт булса да, сиңа начар булса да. Яъмалиллаһ бишүкри вал яқин. Аллаһ Тәгаләгә шөкр кылды. Һәм Аллаһ Тәгаләгә нык ышану белән ышанды. Шөкр кыл нәрсә булса да, яхшылыкмы ул, яманлыкмы, шулай бит. Ва'лам анна фи сабри ала ма такраху хайран кафиран. Син яратмаган әйбердә сабыр итсәң, файда бик күп ди. Син яратмаган әйбердә файда бар. Без яратмаган әйбердә файда күрмибез. Торабыз остановкада, автобус килми. Сабыр ит. Син яратмыйсың көтеп торырга, сабыр ит. Шулай бит.
Врачка чиратка торабыз. Көтүп турасы килмей чиратта. Сабыр итәсе килмей. Эзли башлыйбыз танышлар, тегесе монсы сабыр ит. Синең алдыңда 5 кеше тора. Чиратсыз кірме, сабыр ит. Ни өчен? Бәлки андың срогы чыккан дарулары бардыр. Шул 5 кешегә бирә дә, бетә, сиңа калмый. Сабыр ит. Шулай бит. Сабыр ит. Бәлки 5 кешене кабул итә дә китеп бара ул врач. Аның урынына икенчесе килә. Бу киткән врач надан булган. Аның урынына яхшы врач килде. Сабыр ит. Син бит аны аңламыйсың, шулай бит. Сез яратмаган әйбердә ди, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, бик күп файда бар ди. Хайран кафиран. Әз түгел, бик күп ди. Сез яратмаган әйбердә ди. Машинаң иске икән, анда да файда бар. Авырып киттең икән, бөтен әйбердә файда бар, мөхтәрәм кардәшләр. Менә ничек итеп кабул итәргә өйрәтә безне Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям. Ва инна насра фи сабри. Җиңгү сабырлыкта ди. Сабыр иткән кеше җиңә ди. Ва аннал фараҗа магал карби. Җиңеллек авырлык белән килә ди. Ва анна магал гусри юсра. Һәм бер авырлыкта җиңеллек булачак ди. Нинди генә хәсрәтме, кайгымы, бәла казамы, авыру нәрсә генә булсын. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва сәллям әйтә, һәрберсендә бар. Һәрберсеннән соң бар җиңеллек. Кайгы, хәсрәт авыррак булган саен, җиңеллеге шуның кадәр рәхәтрәк. Шуның кадәр рәхәтрәк җиңеллеге. Күп хәсрәт, михнәт күрсәң, күп рәхәт күрәсең. Әгәр дә инде шушы михнәтләрне, хәсрәтләрне күрергә теләмәсәң, теге дөньяда рәхәт күрмәскә мөмкинсең. Аллаһы Тәгалә каршында яхшы кыл, ул сыналган кыл, сынауны үткән кыл, Аллаһ Тәгаләнең шушы сынауларын кабул итә белгән кыл, мөхтәрәм кардәшләр. Менә шушындый әгәр дә безнең күңел халәте булса, йөрәк халәте булса, безгә бернинди бәла казада куркыныч түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Алар бөтенесе чишеләчәк һәм бөтенесе дә безгә файдага булачак. Инде мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китәрбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о бедах, несчастьях, болезнях и так далее. То есть все неприятное, что постигает человека. Каждого из нас по мере наших сил постигало какое-то несчастье. Каждого из нас. Немножко, много. Это были испытания и деньгами, и болезнью, и голодом, и одиночеством. Это в зависимости от человека, насколько он силен. Насколько силен силач, столько на него взваливают. Поэтому есть весовые категории. Кто слабый, 40 килограмм, он поднимает 40 килограмм и говорит: о, молодец. Он свой вес поднял. А кто весит 100 килограмм, он поднимает 150 килограмм и говорит: вот это силач. Если он поднял только 100 килограмм, он говорит: слабак. Правильно? Он полвеса, даже полвеса нет у него. Поднимает. Это слабак. Чем ты сильнее, чем ты ближе к Аллаху Тааля, тем больше на тебя взваливают. Если на тебя ничего не взваливают, значит ты кто? Слабак. Значит ты слабак. И сахабы, рады Аллаху анхум, переживали, когда они не испытывались. Переживали, когда с ними ничего не случалось. По сравнению с ними, дорогие друзья, мы сейчас живем хорошо. У нас мало испытаний на самом деле. Очень мало испытаний у нас. Даже здесь живущих, вот кто-то из нас чувствовал голод. Нам сидеть неудобно вот сейчас, вот так вот сидеть неудобно. Почему? Живот мешает. Кто-нибудь, мы чувствовали голод? До такой степени, что есть хотели, например, да? Как говорила Айша, рады Аллаху анха, если у нас была еда, мы кушали, если нет, мы его разу держали. Как она говорит, 3 месяца у нас дома не разжигался огонь. 3 месяца плиту не включали когда-нибудь? Ну, наверное, да, когда в ресторанах кушали. Когда там чумару сделали, шиковали, в ресторанах кушали, да, 3 месяца не включали. Так, чтобы не ели. Нет такого, алхамдулилля.
Были ли у нас сильные болезни? Таких тоже, альхамдулилля, не было. Чтобы таких непереносимых болезней, чтобы нас люди бросили, оставили одних. Есть такие люди, но, альхамдулилля, таких немного. Может, на нас враги напали, может, нас выгоняют из своих домов, может, мы вынуждены переселиться куда-то. Нет, такого, альхамдулилля, нет. Все глупости, которые происходят, это по нашей вине. Ходим, косячим, потом переживаем, да? Это по нашей вине, в большинстве случаев. Так вот, дорогие друзья, отчасти это из-за нашей слабости. Чем сильнее человек, тем сильнее испытывает его Аллах Тааля. Однажды один человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, лежал, отдыхал. Пришел и говорит: «О Расуль Аллах, он сосвидетельствовал, что он Расуль Аллах. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: что тебя беспокоит? Он говорит: голод. Я есть хочу. Я есть хочу. После этого этот человек удалился. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дал ему наставление, и он начал работать. Он работал, разливал воду в ведра. За каждое ведро один финик давали. Ведро наполнят, ему финик дают. Через некоторое время у него появилась еда, он пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказал: Расуль Аллах, отведай, у меня появилась еда. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: ты зачем, говорит, принес мне эту еду? Что заставило тебя сделать? Говорит. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сахаба сказал: потому что, говорит, я тебя люблю. Потому что я, говорит, тебя сильно люблю. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: будь осторожен. Если ты прав в своих словах, то Аллах Тааля ввергнет тебя в испытание. Потому что все, кто меня любит, они испытываются. Все, кто меня любит, они испытываются. Чтобы испытать любовь, их любовь к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. Любовь без испытаний не бывает, поэтому девушки тоже нас испытывают, да? Купи мне машину, Lexus, пожалуйста. Если ты меня любишь, да? Испытывают нас. Ты берешь кредит там, даешь Lexus ей, потом она к другому уходит. То есть, когда любишь, тебя испытывают. Ты должен показать свою любовь. И твою любовь ты показываешь. И в религии тоже так же. Когда ты говоришь: я люблю Аллаха или я люблю посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, докажи. Аллах Та'аля дает испытания, и ты должен эти испытания принять. Иногда, когда люди ислам принимают, у них начинаются проблемы в жизни. Аллах Та'аля хочет испытать их, сравнить. Вот до ислама было хорошо, а после ислама испытание. Откажешься ли ты от ислама? Бывали люди, которые не выдерживали. Девушки, которые одевали платок, не могли замуж выходить, там, связывали это с платком. Потом снимали платок. У них спрашивали: почему вы платок сняли? Он говорит: а я хочу замуж выйти. В таком виде меня никто не возьмет. А вот так реклама возьмут. Кто возьмет? Только вопрос, правильно. Поэтому Аллах Тааля испытывает. Однажды один человек пришел к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, и сказал: о Расуль Аллах, «Захаба мали ва сакама джисми». У меня ушло мое богатство, мое имущество, и я стал слабым телом. Ну, с возрастом стал слабым, бедным, денег нет и болею. Тогда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Ля хайра фи абдин ля ядхабу малуху ва ля яскаму джисмуху, инна Аллах иза хабба абдан ибдаляху ва иза ибдаляху сабараху». В том, у кого не уходит имущество и тело не слабеет, в нем, говорит, хайра, то есть блага нет в этом человеке. Поистине, если Аллах Тааля кого-то любит, он его испытывает. А когда испытывает, его раб показывает довольство, терпит. Вот это и есть любовь к Аллаху Тааля. Когда кого-то любишь, испытываешь, и когда видишь, что он на эти испытания отвечает терпением, еще большей любовью, тогда ты уже говоришь: альхамдулилля, значит, это действительно любовь.
а не просто ожидание какого-то блага. Это часто так происходит. Когда, например, ребенок, как ребенок, да? Ты говоришь ему: я тебе компьютер не куплю. Что ребенок говорит? Я тебя не люблю, вот у всех есть, у меня нет. Ребенок говорит: он тебя не любит. Он просто берет от тебя, а когда ты не даешь, ты уже не нужен. Это не любовь. Это потребительское отношение. Поэтому у некоторых людей к Аллаху Тааля то же самое. Когда Аллах Тааля дает, они берут: о, Аллах хороший, я верю, намаз читаю. Когда Аллах Тааля испытывает: нет, что-то не так. Уже неправильно что-то. Также, дорогие друзья, иногда неприятности нам даны, чтобы поднять наш уровень. Пророк саллаллаху алейхи говорит, что у человека перед Аллахом может быть определенный уровень. Чтобы достичь этого уровня, Аллах Тааля дает ему испытание в теле. То есть болезнь какая-то, или слабость там, или еще что-то. И посредством этого он поднимается. Иногда человек своими делами не может постичь больших уровней. Например, богатый человек, он может садака давать, да много делать хороших дел, и уровень перед Аллахом поднимается. Сильный человек всем помогает, воин воюет. А ты простой человек, да, ты не сильный воин, никто особо даже не ученый, не одаренный. Как ты можешь поднять свой уровень? Если Аллах Тааля хочет, чтобы твой уровень поднялся, дает тебе испытание. Ты терпишь, и поднимается твой уровень на тот же, что и у этих людей, которые делают хорошие, благие дела. То есть это для нашего же блага порой бывают эти испытания. Когда был ниспослан аят «Май я'маль су'ан юджза бихи», что означает, кто сделает что-то плохое, получит за это наказание. Аят, четкий аят. Сделал что-то плохое, получил наказание. Абу Бакр, радийаллаху анху, пришел к пророку, саллаллаху алейхи, и говорит: «Кайфа аль-фараджу ба'да хазихи аль-ая, я Расуляллах». Как же нам быть после этого аята? Как нам почувствовать облегчение после этого аята, говорит Абу Бакр, радийаллаху анху? Потому что он тонко чувствует, да, сделал плохое, получил наказание, но ведь ты тоже можешь сделать плохое, соответственно, сразу получаешь наказание. Значит, любое плохое деяние наказуемо. А ведь мы в своей жизни, дорогие друзья, сколько плохих деяний делаем? Может, даже больше, чем хороших. Просто сами можем этого не знать. Сами можем не знать просто. И тогда пророк, саллаллаху алейхи сказал: «Гафар Аллаху ляка я Абу Бакр». Пусть Аллах простит тебя, Абу Бакр. Потому что он почувствовал, что Абу Бакр переживает за свои грехи. Абу Бакр переживает за свои грехи, а мы-то что? Он говорит: простит тебя Аллаху, Абу Бакр. «Аляста тамраду», разве ты не болеешь? «Аляйса юсибука аль-аза», и тебя разве не постигают несчастья? «Аляйса тансибу», «Аляйса тахзан», с тобой не случаются какие-то несчастья, и ты не огорчаешься? И пророк саллаллаху алейхи говорит: «Фахада мимма туджзауна бихи». И это и есть наказание. Это и есть наказание за плохие дела. И все, что вы делаете плохое, таким способом прощается. Возмещается таким способом. Абу Бакр, радийаллаху анху, переживал. Если он будет грешить, Аллах Тааля даст наказание в ахирате. Он за этот мир не переживал. У нас немножко другое переживание. Мы переживаем сейчас. Если мы кого-то обидели, мы думаем: о, сейчас зарплату мне это урежут. Потому что ты же обидел кого-то, значит, уже деньгами получаешь наказание. Иногда так и получается. Я сделал что-то плохое, маржа упала. Абу Бакр, радийаллаху анху, переживал, что у него в ахирате будет наказание. В этом мире, может быть, ничего не будет. А пророк саллаллаху алейхи сказал, успокоил: вот эти грехи, которые делает мусульманин, он в этом же мире
путем этих грехов, испытаний, болезней прощается. Прощается. И тогда, когда ты уйдешь уже к Аллаху Тааля, там уже наказывать будет тебя не за что. Потому что есть такой хадис, где сказано, что Аллах Тааля не наказывает дважды. То есть, если ты получил за какой-то грех наказание в этом мире, то там уже не получаешь. Поэтому в исламском праве, если убийца, например, получил наказание, его убили, то там он за убийство не наказывается, если он был мусульманин. Если человек сделал зина, его забили камнями или же плетью ударили, то там ему за это наказание не будет. Это исламское право. Потому что есть хадис, где сказано, что Аллах Тааля дважды не наказывает. Дважды не наказывает. В этом мире, если ты получил наказание, если ты получил испытание, значит там уже, альхамдулилля, не будет. Поэтому, чтобы не было наказаний, что надо сделать? Что надо, чтобы грехов было меньше. Это один вариант. Другой вариант, если даже у тебя есть какие-то испытания, значит, иншаллах тааля, у тебя поднимается только уровень. Зачитаю последний хадис. Пророк саллаллаху алейхи сказал: первыми, кто войдет в рай, ауалю ман юдга иля аль-джанна, первых, кого призовут в рай, это аль-хаммадуна лилляхи. Это те, которые восхваляют Аллаха. Восхваляют Аллаха, аллазина яхмадуна аля сарраи ва дарра. И когда им хорошо, и когда им плохо. Это те, которые восхваляют Аллаха в любом состоянии, когда им хорошо и когда им плохо. И человек должен терпеть, если с ним происходят какие-то несчастья. Почему? Он должен знать, то, что дал Аллах Тааля ему, возможно, было дано для того, чтобы уберечь его от более больших несчастий. От более больших несчастий. Как это так? Если ты сломал ногу сейчас, вот здесь, на этом месте, ты там должен был шею сломать. Благодари Аллаха, что с тобой сейчас вот это случилось. А если ты сейчас заболел и умер, что может быть хуже смерти? Вот ты, например, тебе 40 лет, ты заболел и умер. А что может быть, Аллах Тааля дал мне смерть 40 лет, а что может быть хуже впереди? Что? Куфр. Куфр может быть. Возможно, в 50 лет ты встретишься с такой ситуацией, где откажешься от своего имана. Но Аллах Тааля тебя уберег. Забрал тебя, чтобы уберечь еще от большей неприятности. Все, что дает Аллах Тааля, это с мудростью было дано. Потому что, так пророк саллаллаху алейхи говорит, это не мои слова. И человек должен благодарить Аллах Тааля за это. Потому что, дорогие друзья, если он хочет увидеть, как испытываются люди, он должен посмотреть, как испытывался пророк, саллаллаху алейхи вассалям. Он должен увидеть, как испытывался пророк, саллаллаху алейхи вассалям, и как он терпел, когда ему вредили неверующие. И это для него будет уже уроком, назиданием, и это будет ему помощь. Всегда, когда, например, у нас приходят какие-то неприятности, мы вспоминаем пророков, алейхимуссалям. Почему мы изучаем историю пророков? Каждый из них испытывался каким-то испытанием отдельно. Все же одинаково не испытывались. Всех Аллах Тааля в тюрьму не посадил. Посадил Юсуфа, алейхиссалям. Всех из них рыба не проглотила. Проглотила Юнуса, алейхиссалям. Все они не болели сильной болезнью, как Аюб, алейхиссалям. И все они не были богаты, как Сулейман, алейхиссалям. Поэтому каждому из них Аллах Тааля дал отдельные испытания. Мы проходим вот этих людей, пророков, алейхимуссалям,
чтобы у каждого из них взять для себя в жизни какой-то урок. И поэтому, если мы хотим узнать, в каком состоянии мы, надо посмотреть, в каком состоянии были пророки. В каком состоянии был пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям. И тогда мы скажем, действительно, альхамдулилля, потому что если бы нам дали то, что ему было дано, не знаю, пережили бы или нет. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.